Кәрим қора. Біреуге біреу керек. Бірінші кесек. Біреуге біреу керек. Керек екен шол. Керек. Кең караватында әкірен генә сөйләгән телевизорға текәлеп отырган Зөлфия. Кат-кат кабатлый бу сүзләрне. Сәгать инде төнге 3. Тәрәзә артындагы дөм караңгылык әйтерсең бүлмәгә үтеп керергә. Зөлфиянең аңын томаларга тели. Бәлки шуннан да яхшысы юктыр аның өчен. Онытырга, бер нәрсә дә белмәскә, күрмәскә. Тән газаплары да, җан газаплары да юк дитегендә. Яшәү аръягында. Караватка терәлеп торган коляскада кыштырдаган тавыш хатынны айнытып җибәрә. Әллә уянырга итәме тәслимәсе? Шуышып килеп, ул зәңгәр атлас юрганга төренеп тәмле йоклаган сабыена күз сала. Борылып кына яткан ахырысы. Тыныч булды аның кызы. Ничек салсаң, шулай йоклый. Иртәнге 6лар тирәсендә генә тавыш бирә. Тамагы кибеп китә торгандыр. Шешәдәге сөтне чупылдатып имеп куя да, тагын онытыла. Рәхмәт төшкере. Тыныч булуы белән әтисенә охшагандыр инде. Юк, үзенә генә охшаган кызы. Зөлфиянеке генә ул. Кайдадыр улаккан ир кисәге белән нинди уртаклыгы булсын аның? Мендәре янына килеп ул тагын күзләрен телевизорга текәде. Нәрсә карап утыра иде соң әле ул? Әнә теге алып баручы илдә барган төзелешләр турында сөйлимме соң? Ил кайгысымы Зөлфиядә? Нинди төзелеш ди ул? Булганы дөбердәп җимерелеп бара аның. Шул җимерекләр астында калырлармы бердән-бире белән? Исән кала алырлармы? Нәрсә эшләргә икән? Эшләүче табылган монда. Син акыллым, бер нәрсә дә эшли алмыйсың ич. Нәрсә булса булыр дип көтәсе генә кала. Җайсыз кузгалып, телефонын идәнгә төшереп җибәрде. Тын алырга куркып, коляскага текәлде. Уянмады бугай. Бигрәкләрдә боткалы булып китте соңгы араларда үзе. Кичә әнә яраткан чынаягын төшереп ватты. Әллә уйлары таркауландыра, әллә кеше хәле бетте беләкләренең. Йокысызлыктан да килә торгандыр. Атна инде, рәтле башлы йоклый алганы юк. Утыра менә шулай тартмага текәлеп. Кулына берәр китап алган була. Алдаштыра янәсе үз-үзен. Утны сүндереп ятуы була. Шундук юкка чыга йокымсыраулар. Бетмәс-төкәнмәс уйлар йомгагы тәгәри. Әйди үз артыннан. Үкендергән үткәннәр йөрәккә янәрнетә. Билгесез киләчәктән салкын тиреләре бәреп чыга. Курку биләп ала. Иртәгә балалар кухнясына бара торган көн. Анысын ничек хәл итәргә? Верага шалтыратырга кирәк булыр. Шатанлап булса да барып кайта ул. Озаграк йөри. Көтеп изаланасың. Әйбәт кыз үзе. Ярдәм итәргә генә тора. Гаиләсендә артык кашык инде менә. Гел кыерсытырга гына торалар. Аннан башка тагын 4 малай да бар бит әле. Әти-әнисе якындагы өйдә ишек алларын җыештырып йөри. Акчаны алалар да одеколонга тыгып бетерәләр. Күп вакыт өйдә сыңар икмәк сыныгы да булмый. Вераны күрә алмыйлар. Малайлар безгә тиешле ашый дип, әти-әнисе акчасын бирми дип. Ничек бирмәсен? Ашаганнары гел Вераның пенсия акчасыннан. Малайларга да арзанрак булса да кием салым алырга тырышып ята әле. Ә бит Вера җиткән кыз. Матур киенәсе дә, иннек керәшен ягып йөрисе дә килә. Көн сайын егетләр яныннан да үтә ул. Гарип булса ни? Сез әллә гарип кызлар егетләр турында хыялланмый дип уйлыйсызмы? Шул җитмәгәнлек. Бераз бозган инде аның халкын.
Зөлфиягә кунакка килсә, үзе хуҗабикә булып, беренче шитеп чәй куеп җибәрә. Плита өстендәге бар кастрюльләрне тикшереп чыга, аннан суыткычтан эзләнергә тотына. Өйдәгеләрдән зарлана, бар булган ризыкны сыпыртып чыгып китә. Бер туктаусыз ашап торса да, талчыбык төсле нечкә үзе. Көндә ләкмидер шул кунак булулар. Акчага да кымарлыгы бар. Бер сум күрсә дә күзләре юанып чыга. Әҗәткә сырый башлый. Әмма кире ала алмыйсың инде аннан ул бурычларын. Күпме утырырга була, йокларга кирәк. Карават өстендә таралып яткан китапларны янындагы тумбычкага тутырганнан соң Зөлфия бүлмәсенә күз йөгертеп чыга. Бер почмакларда үрмә күч ялары, идән тулы чүп-чар, тегендә монда бәргәләнгән әйберләр. Шамиле белән бер дигән шкафта эшләп куйганнар иде дә соң. Аны урнаштырыр өчен тагын кемгәдер ялынырга кирәк бит әле. Кемгә кем кирәк бүгенге көндә? Хәер, аралашкан кешеләре дә үзе кебегрәк, ярты кешеләр. Ялгыз башы икенчерәк иде әле. Сәламәтлеге дә зарланырлык булмады. Кайдан тапты үз башына ул Шамилне? Аңамы инде ир хатыны булып бала багып яшәргә? Истә чакта Верага дигән акчаны аерып куярга кирәк. Әз бирсәң, хәзер авызы турсая. Жәлләмәс иде Зөлфия. Үзе дә бит шул пенсия акчасын кысып кымытып яши. Шамил бар чагында 2 кешенеке ярыйсы була иде әле. Уф, тагын шул килеп керә уйларга. Оныт инде син аны, кызыкай. Бер киселгән икмәк кире ябышмый. Син кирәк түгел аңа. Кызы да кирәкми. Берәр күңеллерәк нәрсә турында уйла. Мәсәлән, яңа ел бәйрәмнәре турында. Кайчан җитә инде ул көннәр? Гадәттә аларны бәйрәмгә кадәр үк бәләкәй автобусларда төрле чараларга йөртә башлыйлар, концертларга чакыралар, коляскаларын чыршы янына ук трәп диярлек куялар. Авыз исе башларына әйләндерә. Күңелле музыка йөрәкне җилкендерә. Тирә-якта матур киенгән шат йөзле кешеләр биеп әйләнә, ахирәтләре дә нидер сөйләнә, кинәнә. Бергә булуларына шатланып туя алмыйлар. Ярата андый бәйрәмнәрне Зөлфия. Бәйрәм кәефе өчен генә түгел, нәкъ шундый көннәрдән 4 саны төгәл булган, тазалыклары беркелеп торган гап-гади кешеләр. Шул исәптән акча капчыгы булган бизнесменнар бу җирдә гарип гыраба кешеләр дә барлыгын исләренә төшерәләр. Елына бер тапкыр гына булса да, күңелләрен эшкәреп, игелекләре артып, шул тормыш тарафыннан кыерсытылган бәндәләргә әзме, күпме ярдәм итәргә тотыналар. Андый көннәрдә Зөлфиянең бүлмәсе бүләкләр белән тула. Тәмле җиләк җимеш, апельсин, мандарин исләре борынны кытыклый. Шампан шәрәпләре дә идәндә тезелеп утыра. 3 литр сыешлы савытлардагы көнбагыш майы, зур-зур катлы, затлы чәйләр, төрле ашамлыклар шактый озакка җитә әле. Зөлфиянең тиеннәрен янда калдыра. Бик тә юмартлары кеше ышанмастай бүләкләр дә ясап куялар. Әнә теге грузин абый аларның җитәкчеләре белән килеп кергәч, кып-кызыл тартмадан Ирфия ак күлмәк алып Зөлфиянең алдына салган иде. Кайдан башына килгән диген, әйтерсең Зөлфия андый күлмәкләр кия ала. Кигән очракта да кечкенә гәүдәле Зөлфиянең артыннан сирәләләр иде ул. Шул мизгелләр исенә төшкәндә, барыбер күңел җылынып китә. Шамил белән икәүләп көлешә-көлешә, сыйпап карыйлар иде ул затлы әйберләрне. Хәзер алып карый да алмый инде. Шкафның иң иске катына пөхтәләп тереп салынган күлмәк бары Шамиле генә песи җитезлеге белән үрмәләп иң искә кадәр менә ала. Уф, тагын Шамил. Йокларга кирәк, йокларга. Иртәгә бит көне буе тәслимәсе кырында бөтереләсе бар аның. Акча дигән иде бит әле. Акча. Актарына торгач калын матрас астыннан акча янчыгын тартып чыгарды.
Кызыл янчык таушала төшкән булса да, иң кадерле әйбер иде. Кызыл төстәгесе кирәк, акча янчыгының диләр бит. Янәсе әнә шул кәгазь кисәкләренең дә ниндидер сиземләве бар, имеш, нәкъ кызыл төскә тартылалар икән. Бу турыда Зөлфиянең кайдадыр укыганы бар иде. Шуңа бар күңеле белән ышанып, гел кызыл төстәге янчыклар алдырта. Тик акчалар гына никтер бик тартылып бармый янчыгына. Әле төсен айырмыйлар. Аның керер дәүләте ташка бастырылган төсле. Ой сайын бер үк пенсия акчасы. Кадерләп, тигезләп салган йөзлекләрне, иллелекләрне, унарлыкларны бүлгәләп тезеп, тагын бер кат санап чыкты Зөлфия. Төгәл 750 сум. Ай ахырына кадәр тагын 13 көн бар әле. 50 сум гына бирсәң, астына инде ул Верка. Тагын авызын турсайта. 2 тукталыш үттем, чиратта тордым дип арттырып сөйләр. Вермасың инде 2 тукталышны автобуста үтә торган кеше титаклап йөгереп бара ул араны. Аның бит бер як ян баш буыны гына тыңламый. Билетка түләдем дип күз дә йоммый алдашачак. Сүз көрәштереп булмый. Тагын кирәге чыгачак. 100лек аңа китәчәк дигән сүз. Бала памперсларда ифрат кыйммәт тора икән. Атна сайын бер капны буяп куя тәслимәсе. Ярар. Үзенең тамагын бераз кысар. Барыбер бала имезәсе юк. Шамил китте дә, хәзер сөт төшми күкрәкләренә. Ярый кызы алтыны тавыш куптармады. Хөкүмәт сөтенә өйрәнде дә куйды. Ашауга артык исе китеп тормый Зөлфиянең. Көннәр буе бер кабымлык ризыксыз йөрергә мөмкин. Кайчакларда мәҗбүр итеп кенә өстәл артына утыра. Көчкерсен буыннарга дип тырыша. Бер чынаяк шәй белән 2 кисәк сухарый гадәти ризыгы аның. Жан биргәнгә юн бирер дип, үзен тынычландырып, ул сул якта торган урындыкны үзенә табарак тартып китерде. Бар эшкә оста күршесе Василий дәдәсе аның аякларына кечкенә подшипниклар беркетеп биргән иде. Илемсез коляскага утырып бүлмәдән бүлмәгә ничек йөрмәк кирәк? Нидер аласы була, газ плитәсендә ашарга пешерәсе, кирләр уасы. Эзмени хатын кызышы. Тәслимәсен ничек багар иде ул җайсыз коляскага утырып. Бу урындыкта ул теләгән пычмагына тәгәри генә. Тырышып-тырмашып эшләрен төгәлләгәч, ниһаять, урыны өстенә килеп ятты. Йокларга өмет итеп, күзләрен чытырдатып йомды. Барыбер йоклап китә алмады. Тәмам арып, күзләрен ачты. Тәрәзә артындагы дөм караңгылык әйтерсең, бар фигыленә үтеп кирип бара иде. Ирексездән яшьләр бәреп чыкты. Авырыңгырашып, мендәренә капланды. Япа-ялгызы бит ул дөньяда. Ничекләр яшәргә тиеш соң ул алга таба? Әллә мөгъҗиза булып, ярдәм кулын сузучы берәр изге бәндә табылырмы? Кемгә кирәк инде Зөлфия 7 айлык кызы белән? Кемдә эше бар хәзер? Башкаларның исәпсез-хисапсыз туганнары, дуслары, шутлап бетереп булмастай байлык дәрәҗәләре, данлы нәселләре. Зөлфиянең кеме бар да? Кем ул үзе башкалардан ярдәм өмет итәрлек? Кем син, Зөлфия?